Мен мынга ничек карайм? Мынга акылы сәламәт кеше барысы да уңай карарга тиеш. Чөнки булдыру булмау түгел бит. Булдырырга бердән каршы түгел. Бик теләп булдырырым мин аны. Университетта булу үстегендә ул инде халыкның җитлеккән халык икәнен, зур халык икәнен аңлата торган әйбер. Gerçi hazırki globalizatsiya zamanı bulsa da. Ondan sonra tağım nitesi ki eğer de buldurabız deyip tutunayken kalık. Bunda bizden mecenatlar kiregi. Bizden bitmele elektrike boylarımız varsa da medreselerimiz bulganlar, alar bit boylar hesabına turganlar. Şunga göre evizde boylar şoktı eytülerine karaganda. Lakin birisinin de başınası kelmeydi. Alay mene şulsu bir şey biraz. Yazışı kişinin nerse materyal yardım et almayın da şol mene özümnün yazgan әйберләр белән, қолымдагы әйберләр белән қолдан келгенчә шушы язып телебезне, динебезне яклап язып алга үстерү мәсьәләсендә шул булыр дип уйлыйм инде минем ярдәм. Бу фикер күптән бара инде, соңарада гына түгел, күптәнге хыял бу татар халкының. Әлбәттә bu яңа уку йорты турында сүз бара. Уку йортлары безгә кирәк, әйбәт уку йортлары кирәк. Мин моңа 5 коллап риза, җаным, күңелем белән шундый уку йортының булуын телим. Беләсезме, бу турда фикерләр инде әйтелде моңарчыда, әле тагын әйтелереме. Мин әдип буларак, язучы буларак бу мәсьәләгә карата үземнең фикерне шигырь формасында әйтеп китәсем килә. Нәкъ шуңа туры килә ул. 90-нчы еллар азатлыкмы килде. Гасырның бу гадәти толгагы иде. Яшелләнеп шулай без дә яшәп алдык. Татарның бу чөнки үз 90-ы иде. Менә шундый сүз бар батыр татарда. Үз 90-ның диләреме, ул үзенекен барып эшләячәк диләреме. Бу татарның үз 90-ы кебек нәрсә, миллионер, тиме? Шуңа күрә менә бу Рабагыйда минем шул уңайдан багышлап язылган. Аннан соң үзем ничек бу мәсьәләне тормышка ашыруда, хәл итүдә катнашам һәм катнаша алам. Әлбәттә, беренче рәттә әдип буларак, бу хакта язып, тагын менә шуңа багышланган икенче бер Рабагый. Ата казың күкәй саламы дип сора. Безнекеләр түгел, Мәскәү казы сала. Өлешенә тигән көмеш ни дисәң, казаныма күкәй кабыклары кала. Менә шушы Рабагыйларда әлеге бу темага калган фикерләр шактый матур итеп әйтелгән дип уйлыйм. Сезнең сорау бик әһәмиятле, бик урынлы. Бүгенге көндә татар университетның булу безгә бик кирәк. Аның урыны безнең тарихта урында аерым алырга тиеш. Шул сәбәпле мин үзем дә һәм миңа якын булган галимнәр ул эшкә катнашырга әзер дип уйлыйм. Безнең укыту тәҗрибәсе дә бар, безнең бу вакытка кадәр белемнәр дә бар. Аны әлбәттә татар телендә үзебезнең ана телдә җиткерү ул балаларга фәнне үстерергә дә зур әһәмияте булыр иде.